Бүген өлкән сыйныф укучыларына 3 төрле яшелчә тәкъдим ителә. Менә алар: берсе яшелчәләр катнашмасы, биредә 2 төрле кәбестә һәм кишер, шулай ук карабудай һәм диге белән яшелчәләр. Соңыннан инде һәркем үзенә ошаган ризык өчен тавышта бирә ала. Подходите, приглашаем на дегустацию. Узган ел 145-нче лицей укучылары иң тәмле котлет рецепты өчен тавыш биргән булсалар, бүген өстәлдә парда яки суда пешерелгән яшелчә. Алар барысында татып карарга тиеш. Соңыннан өстенлек биргән ризык белән ел буе тукланачаклар. Мин яшелчәләр яратам, шуңа күрә мин барысы да яратам. Миңа бик ошады, яшелчәләр бик яхшы. Мондый сайлап алу мөмкинлеге барлык мәктәпләрдә дә оештырылачак. Бүген ул башкаланың 6 уку йортында уздырылды. Чөнки балалар ашамаган ризыкның 20% чүп чиләгенә китә диләр. Балаларны тукландыру мәсьәләсе президент катнашында үткән киңәшмәләрдә дә еш күтәрелә. Сәбәбе шикаятләр кимәми. Для того, чтобы изучить вкусы детей, Балаларның нәрсәгә өстенлек бирүен белер өчен без азыкны татып карау мөмкинлеге бирәбез. Бу айга ширеккә бер тапкыр була. Шулай ук яңа уку елы башланыр алдыннан да соңыннан беренчелекне алган ризыклар менюга кертелә. Мәктәпләрдә яшелчә салатлары барансы, аларны һәркем төрлеләндереп торалар. Яшел витаминнарны бигрәк тә кызлар үз итә ди мәктәп җитәкчелеге. Мәсәлән, 145-нче лицейда меню 2 атна алдан төзелә. Укучылар нәрсә ашарга теләгәннәрен WhatsApp аша җибәрәләр. яшелчәләр ашау бит ул барыбызга да бик кирәк. Балалар бүген бик тә канәгать. Алга таба да шулай яшелчәләр булыр, ешрак булыр дип хыялланып калабыз. Әлбәттә, яшелчә яратмаучылар да бар. Андыйлар бүген дегустацияны читтән генә күзәтте. Я люблю больше мяса, чем соку. Не переношу Что именно? большую часть овощей. Үзләренә ошаган яшелчә өчен тавышта бирделәр. Нәтиҗә буенча фасоль һәм кукуруз кушылган дөге җиңде. Чулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.